Чӑваш чӗлхи пурчухне тӗнче пӗтмен. Кодаму мелес, истяму И туған тіл, и матур тіл, әткәм әнкәмнең тілі. Исәнмесез, сіз Татарстан 24 каналында туған тіл тапшуын қарайсыз. Сізнің білән Гүлүсә Сыңғатуллина. Бүгінгі тапшу татар әдәбиятының үзенчәлекле жанрын тәшкил иткән достаннар. Оларның милли кыйммәте Бөтен дөнья татар конгрессының милли шурасы тарафынан игълан ителгән достаннар елы һәм Идегәй достаны хакында. Достан фарсы сүзе. Төрки телләрдә тарих, хикәя, үткән эшләр хикәясе мәгънәсендә йөри. Ул әкият сюжетларын, риваят легендаларны әдәби эшкәртеп язган әсәр. Достаннарда вакыйга хәлләр, уй кичерешләр белән үреле барыла. Аларны лира эпик характердагы әдәби әсәрләр рәтенә кертәләр. Достаннар татар милләтенең искиткеч зур байлыгы. Аларның якынча саны 100дән артык. Бу күпләребез белми торган, игътибарсыз калдырылган әсәрләр тупланмасы. Күп кенә достаннарыбыз башка төрки халыкларда да бар, ләкин аларда сюжет аерыла. Достаннарда мифик катлам шиксез, ди фольклорчы, филология фәннәре кандидаты Фәнзилә Җәүһәрова. Достаннарны әйтүче, сөйләүчеләр төрле халыкта төрлечә. Манашчы, акын, ашук, шишән, достанчы һәм башка исемнәр белән аталып йөртеләләр. Достаннар халык иҗатында гасырлар дәвамында сикәлтәле юллар узып, төрле үзгәрешләр кичергән. Шулай да алар югары идеяләрне сәнгатьчә матур итеп җиткерүче жанр буларак хәзергәчә сакланып калган. Татар әдәбияты тарихында язма достаннарның 12нче гасырдан бирле килгән традициясе билгеле. Кыйсаи Мәрьям, Кыйсаи Йосыф, Шыңгызнамә, Искәндәрнамә булар безгә килеп җиткән иң борынгы достаннардан санала. Алга таба тарихи үзгәрешләр нәтиҗәсендә яңа достаннар барлыкка килә. Мәсәлән, 14нче гасырда Алтын Урда дәүләтендә ислам дине таралган чорда каһарманлык сюжетына кырылган достаннар арта бара. Шуны да искәртеп үтәргә кирәк. Татар халык достаннарының күбесе Себер татарларынан язып алынган. Бер генә халыкның да әдәбияты халык тормышыннан аерым яшәми. Әдәбиятның бер өлеше булган достаннар да халыкның яшәү һәм этник тарихын чагылдыра. Алар аерым шагыйрьләр һәм башкаручылар тарафыннан буыннан буынга тапшырылып киләләр. Халыкның авыз иҗаты белән тыгыз бәйләнгәнгә күрә, алар фольклорның зур бер тармагын тәшкил итәләр. Татар достаннарын гадәттә 3 төркемгә бүлеп йөртәләр. Тарихи достаннар, алыплар яки батырлар турында хикәятләр, мәхәббәт достаннары. 2023 ел милли достаннар елы буларак кабул ителде. Шул уңайдан Милли шура рәисенең беренче урынбасары Данис Фәнис улы Шакиров белән күрешеп сөйләштек. Беренчедән барыбызга да мәгълүм булганча, Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов тарафыннан Татарстанда 2023 ел милли мәдәниятләр һәм традициялар елы дип игълан ителде. Һәм мин шуны сызыклап әйтәсем килә. Дәүләт Советы юлламасында президентыбыз һәм гомумән шушы юлламаны республиканың социаль-икътисади торышына бәйле юлламасында игътибар итегез. Инде ярты гасыр элек язылган халкыбызның сөйкеле улы, халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмнең шундый шигъри юллары белән башлап җибәргән иде. Бер канатың була туган җирең, бер канатың була туган телең, кышка гына түгел, кешегә дә 2 канат кирәк була торгандыр. Туган җир һәм туган тел. Бу ике төшенчә достаннарның үзәгендә төп тема буларак ярылып ята. Бүгенге көндә дә милли достаннарыбыз елын игълан итүнең мәгънәсе һәм максатын мин шулай дип аңлатыр идем, һәм аны гомумән төшенчәсен дә үзгәртер идем. Достан төшенчәсенә бәйле булган мәгънәсен еш кына, бигрәк тә филологлар тарафыннан, ул билгеле бер эпик әсәрнең төре буларак кына без аны беләбез. Мин достаннарны, милли достаннарны, тарихи чын барлыкны чагылдырган милли горурлык чыганагы дип атар идем. Достаннарның әһәмияте бүгенге чор җәмгыятендә ни дәрәҗәдә югары? Ни өчен хәзерге вакытта әдәбиятның әлеге жанры игътибар үзәгенә чыгарыла? Елның исеме җисеменә туры килсен өчен ниләр эшләнер? Бүгенге көндә менә әлеге шушы достаннарны өйрәнеп, киң катлам җәмәгатьчелеккә җиткерү ысулларын, алымнарын карар кирәк. Беренчедән аларның җыелмасын төзү. Шул ук Алпамыш, мәсәлән, ул достаннарны безнең бик күбезгә әле билгеле түгел, киң җәмәгатьчелеккә дип әйтүем. Достаннарга корылган сюжет линиясе белән айрым пьесаларны, драма әсәрләрен булдыру, хикәяләр язу,
Комикслар бүгінгі күнде бик қызықлы. Чөнки яшьләргә бүгінгі көндә комикслар аркылы гомумән ул жанр түрі бездә әле киң кулланылышта түгел, гомумән ул юк дәрәҗәсендә. Безгә хәзер ничек тә булса, олы буын, урта буын аны белә, безгә яшь буынга җиткерү кирәк. Данис Фәнис улы бу өлкәдә беренче чиратта балалар, яшь буын белән эшләргә кирәк дигән фикердә. Һәм ул хаклы да, борынгылар да үткәнен белмәгәннең киләчәге юк бит ди. Татар дастаннарының халыктан язып алып беренче тапкыр басылып чыгуы рус галиме академик Василий Ратлов хезмәтләреннән башлана. Ул узган гасыр урталарында төрки халыклар иҗатыннан әсәрләр җыеп, аларны тел үзенчәлекләрен саклап Петербургта 10 томлык җыентык бастырган. 20-нче гасырда дастан жанрын өйрәнү якынча 1970 елларга кадәр бик акрын барган. Чөнки алар әдәби әсәр буларак каралмаган. Бары 70-нче еллардан башлап кына Татарстан районнарында халык әдәбияты әсәрләрен актив рәвештә җыю эшләре алып барыла башлый. Бу экспедицияләр нәтиҗәсендә Йосыф китабы, Сәйфелмөлек, Бүз егет, Тахир Зөһрә, Кузы Көрпә һәм Баян Сылу кебек әсәрләрдән дистәләрчә вариант дастаннар җыела. Достаннар төрле чорларда яшәгән һәм иҗат иткән шагыйрь, драматургларга яңа әдәби әсәрләр тудыруга да нигез булып торалар. Кылгалинең Кыйсаи Йосыф, Муса Җәлилнең Алтын чәч, Нәкый Сәнбәтнең Идегәй, Түлә һәм Сусылу әсәрләре шундыйлардан. Барыбызга да таныш булган Кисекбаш дастаны да ничә атаклы язучыларыбызны кулына каләм алырга мәҗбүр иткән. Габдулла Тукай Пишән базары яки Яхут яңа Кисекбашны иҗат иткәннән соң 1918 елда Галиәскәр Камал өр яңа Кисекбаш китабын бастыра. 1928 елда Нәкый Сәнбәт тә өр яңа Кисекбаш. 1939 елда Нурбаян Карахмәт. 1959 елда Әнәс Камал Кисекбаш. 1965 елда Әхмәт Исхак Мишан базары яки Киселгән шәл әсәрен яза. Бер дастан ни кадәр язучыны иҗатка тәргән бит. 2023 ел Бөтен дөнья Татар конгрессының Милли шурасы тарафыннан Достаннар елы дип игълан ителде. Әлеге ел кысаларында уздырылачак чаралар Татарстан Республикасы татар халкының милли үзенчәлеген саклау дәүләт программасы нигезендә алып барылачак һәм финансланачак. Мәгариф һәм фән министрлыгы, Мәдәният министрлыгы, Язучылар берлеге тарафыннан Достаннар белән бәйле төрле чаралар көтелә. Нәрсә ул дастан дигән сорауга барыннан да төгәлрәк итеп галимнәребез, фәнчеләребез җавап бирә алыр. Миләүшә Мөхәммәтҗан кызы Идегәй дастанын, Нәкый Сәнбәтнең тормыш юлын, гомумән әлеге жанрны өйрәнүгә зур өлеш керткән тел белгече. Гадигна әйтеп, нәрсә ул дастан дип әйтсәк, рус традициясендә аны менә инде безнең хәзер татар аудиториясы инде рус әдәбияты аркылы әдәби процессны бәйли, былины дип җиртәләр. Бу эпоста дип җиртәләр. Ул инде абыз татарлар арасында инде дастан һәм кыйса дигән сүзләр, терминнар кулланабыз. Минем өчен инде менә лирик эпик әсәр. Чөнки монда бар каһарман, әлбәттә бер тарихи чор күрсәтелә һәм бу каһарманның бер чор белән бәйләнешен. Андары бу безнең өчен гадигна каһарман түгел. Ул Демиур кебек төзи бу чорны. Нинди генә дастан булмасын, ул халыкны тәрбияләргә, ватанына мәхәббәт уятырга тырыша. Мин дигән төшенчәне онытып, без дип яшәргә күмәк бергә. Икенчедән, ил өчен кайгырга, үзем өчен түгел, минеңне онытып, ил өчен кайгырга. Әлбәттә, киләчәк турында уйлап, дастан безне дөрес өйләнергә, кияүгә чыгарга, бала табып, ул үстергә, нәсел агачын үстергә дип кагыйдә куя. Һәм әлбәттә, безнең каһарман инде ул үзенең зирәклегенә генә таянмыйча, көчкә дә таянып, үзенең илен якларга тиеш. Шушы таләпләрне каһарман үти алмаса, ул үлемгә дучар була һәм эстетик идеалдан баш тарткан дип бәяләнә. Менә бу хәзер Идегәй дастаны чыкты Тинчурин театрына. Аны күбрәк тамашачы күрсен иде һәм менә шундый әзерлек алып бара кирәк. Чөнки без комментарий бирергә тиеш. Бу тарихи чыганакларда менә инде беренче сөйләшүләр китте. Күбрәк безнең тамашачы бутала тарихи шәхес белән
эпик геройны, кахарманны бутый башлый, һәм шуннан хота китә. Без инде дастанны бәйләгәндә, аның законнарын өйрәнеп, аның эстетик идеалларын өйрәнеп, укучыга тапшырырга кирәк, аңлатырга тиешбез. Достан кахармансыз булмый. Халык телендә аларны батыр дип йөртәләр. Зур батырлыкны зур вакыйгалар тудыра. Шундый вакыйгаларда халык яклы булып керәшкән, гадәттән тыш кыюлык күрсәткән кеше халык хәтерендә батыр, кахарман булып кереп кала. Менә шундый батырларның тууы, кискен көрәшләрдә корбан булуы халыкта төрле җырлар, легендалар, дастаннар таралуга сәбәп булган. Шундыйларның берсе Идегәй дастаны. Дистәләрчә еллар дәвамында катгый тыелган әлеге дастан 80нче еллар ахырында яңадан халыкка кайтты. Ул татар һәм урыс телләрендә берничә тапкыр басылып чыкты. Дастан сюжеты нигезендә Юнус Сафиуллинның Идегәй трагедиясе язылып сәхнәгә менде. Шул ук дастаннан алынган Идел йорт җыры халык арасында зур популярлык казанды. Нәкъ Исәнбәт Идегәй дастанының татарда 18, башка халыкларда 34 варианты барлыгын әйтеп үтә. Идегәй тарихи героик шигъри дастан. Ул татар халкы өчен аеруча да зур әһәмияткә ия, чөнки анда безнең үткәнебез чагыла. Дастанда 14нче гасыр азагы, 15нче гасыр башында Алтын Урда дәүләтендә тәхет тирәсендә барган көрәш һәм дәүләтнең таркалуы сурәтләнә. Төп каһарманнар Алтын Урда бәге Идегәй, Алтын Урда ханы Туктамыш хан һәм Урта Азия мире Аксак Тимер. Күптән түгел Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрында Идегәй дастаны сәхнәләштерелде. 500 еллык тарихы булган дастанны режиссер Туфан Имаметдинов куйды. Режиссер Идегәйне сәхнәгә куярга алынуын әсәрнең милли әдәби тарихи актуальлыгы белән аңлата. Идегәй дастаны тамашачыларда әдәби телебезгә, рухи мирасыбызга, милли мәдәниятебезгә ихтирамны арттырыр дигән өметем зур. Бу Тинчурин театрында яңалык та, борылыш та булачак, дип белдерде Туфан Имаметдинов. Тинчурин театр белән берлектә Миләүшә ханым Идегәй дастанына багышлап күргәзмә дә оештырып җибәргән. Ул тамашачы әсәр турында тулы мәгълүмат алсын өчен кирәк. Тамашачыларыбызга нәрсә ул дастан деген менә төшенчәне аңлатып бирдек. Чөнки мин выставкада кулландым Нақи Исәнбәтнең фәнни мәкаләсенең үзек. Күз алдында тотып инде русча сөйләшә торган тамашачыны, ул үзекне мин русча вариантын выставкада бирдем. Ул инде 41нче елда тәрҗемә ителгән булган ул фәнни мәкалә. Һәм инде менә татарларның, мәсәлән, безнең шундый күренекле фольклорчының дастан өйрәнүгә керткән өлешен билгеләп без үтәбез. Чөнки җыелма текст нигезендә безнең спектакль туды. Һәм инде менә бу җыелма тексты ничек туды? Менә Нақи Исәнбәт нинди эшләр башкарды? Нақи Исәнбәт Мөхәммәдия мәдрәсәсен тәмамлап Уфага кире кайта һәм Закир Шакиров белән Башкортстан буенча экспедициягә чыгып китә. Һәм шунда эшләгәндә инде Нақи Исәнбәт ике мәсьәләне аша. Дастан буенча инде ул башкорт җирендә жүргән чыганакларны җыеп Идекәй һәм Морадым вариантының 3 вариантын язып ала һәм академ центрга тапшыра. 2 елдан инде безнең Исәнбәт әзерли җыелма текстны һәм Идекәй һәм Морадымны һәм аңлатып бирә инде менә бу текстны башка төрки халыкларның вариантлары нигезендә. Идекәй менән Морадымны Исәнбәт 10 ел бастырып чыгара алмый, чөнки җидегән эше белән төрмәгә эләгә. Соңрак татар варианты белән бер артлы Совет әдәбияты журналында басылып чыгалар. Китап булып дастан нибары 89нчы елда гына дөнья күрә. Нақи Исәнбәт инде үзенең фольклор хезмәтләрендә 20нчы елларда әйтеп китә, шишәннәр юк дәрәҗәсендә безнең арабызда, чөнки бу традиция сүнә килә, чөнки безнең әдәбият ныгый, ул инде гасыр башында безнең алга китә, безнең модерн чорына адым ясый, анда безнең совет чорында тукталыш була инде. Бу традицияларга 60нчы елларда без яңадан үсә башлыйбыз һәм безнең әсәрләрдә дастан традициялары үстерелә башлый. Һәм менә шулай итеп безнең әдәбият үрнәк буларак инде дастан каһарманнарын үстерә башлый. Алар инде идеал модель тудыралар безнең әдәбиятта. Бүгенге тарихи романнарда без дастан традицияләренең исән булуын күрә алабыз. Елны дастаннарга багышлауны исә нигезебезне үстерү дип аңларга кирәк.
Достаннар татар халық ижатында ғасырлар дәвамында сикелтәле юллар узып, түрлі үзгәрешләр кишергәннәр. Кой бірләре дистәләрчә еллар дәвамында катгый тыйылып та килгәннәр. Кой шандыр сөйләп тә, көйләп тә әйтелгән кай бер достаннарның безнең көннәргә үзекләре генә килеп җиткән. Әмма шуңа да карамастан, алар безнең тарихыбызда, әдәбиятыбызда тирән үз калдырган. Шушының белән тапшуыбыз ахырына якынлашты. Без бүген татар әдәбиятының үзенчәлекле жанрын тәшкил иткән достаннар, аларның милли кыйммәте, Бөтендөнья татар конгрессының милли шурасы тарафыннан игълан ителгән достаннар елы һәм Идегәй достаны хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшуын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чаваш челги бурчухне, тенже петмен. Куда мумелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.